Ғүмір бойы бір-бірсіне тұғыры болып, матур тұрмыш жолы өткен ғайлә парларына қарап соқланмай мүмкін түгіл. Бүгінгі сюжетіміз геройлары да шундайлардан. 40 елдан артық бірге ғүмір етуші Людмила һәм Рифкат Валиевлар. Оларның ғайлә тұрмышы жарлы-мұңлы қарапқа тең. Олар Әлмәт шәһәрінің музыка күллиетində танышқаннар. Бар ғүмірлерін Баулы сәнғәт мәктәбінде білім беруге бағышлағаннар. Познакомились с Рифкатом Дулычем, тогда еще Рифкат Валеев был в музыкальной школе. В 67-м году мы поступили оба на первый курс, он на хоровой, я на народном отделении по баяну. Ну, год-два как-то, ну, просто знали, что оба учимся, особо не приближались, можно сказать, это друг к другу. Ну, как, отношений никаких не было. Потом потихонечку сошлись взглядами. Кеше өзіне ғұмірлік яр сайлағанда көңіл моторлығы юрек қошуы бойынша хәл ете. Хор вокал бөлігінде оқи башладым. Людмиланы көрдім, меған сразу ұшады. Олы көзілі, көзі олы, шашымында екі яқтан бантик бірін бейленіп құйылған. Так, пепельный такой красивый свет волос был, она такая очень подвижная, биг житис, биг шондежи, козы, да. Симпатичный, молодой, красивый. И вот как простонародным языком-то девочки все на него глядели, мне стало завидно, думаю, что это уж они смотрят, а я не смотрю. Я же тоже музыкант, он музыкант. Так потихонечку что-то получилось, что мы однажды пошли домой вместе. Шын мәхәббәт, ихлас ярату икәнен аңлаған кешегә төрле милләт кешесе булу да кымаушау итми. Без дә һәр вакыт, бигрәк тә авыр шакларда сәнгать телендә аралаштык, ди Вәлиевләр. Национальный вопрос мешать Минду. Без икбез бер сангат кшлер как-то бик близкие близко вот что сангат икбез сангат кшлер был дан. Ул тотар ся брас онлы мим они тоже они Людмила на бик яратты они бик кин холоклы иде бик шунды. Ул бер кашандагы мим киленим урыс деп бер кашанда айтмады. Вәлиевләр ирле хатынлы сәнғәт мәктәбендә бернише буынға музыка сырларын өйрәткәннәр. Олар нигез салған Калинушка, Шишмә Зифа қойын ансамбльләре тирә-яққа Баулыданын таратып, бүгінгі күндә дә мәдәният йорты қаршында уңышлы эшлиләр. Олар уқытқан оқушылар арасында эстрада сәхнәсендә қойнағаннары да байтақ. Мәдәниәтне үстерүдә намуслы хезмәте өчен Рифкат Абдулла улы ат қазанған мәдәният хезмәткәре исеменә дә лайық булған. 2009 елны Татарстан Республикасы Мәдәният министрлыгы миңа мәдәниеттәге казанышлары өчен билгесе белән бүләкләде. Награжден знаком за достижение в культуре. Людмила һәм Рифкат Валиевләр мәдәният өлкәсендә икесе дә үз юлларын тапкан остазлар. Уку-укыту, сәхнә уңышлары белән бер рәттән алар, иҗат эше белән дә шөгыльләнәләр. Төрле уен коралларында яш башкаручылар өчен әсәр эшләнмәләре, үз иҗат юллары турында альбомнар иҗат иткәннәр. Һәр гашык парга хас булганча, Валиевларда да дөнья мәшәкатьләре бәйрәм чаралары белән үрелеп бара. Алар арасында иң көтеп алынганы гашыклар көне диялар. Шул вакыт килә башласа минем кызлар бит инде. Алар валентинкалар яза башлыйлар, миңа да күп валентинка җибәрәләр. Мин дә кайчан шул день всех влюбленных онотмыйм, потому что меня уже алдан уже хәбәр итә башлыйлар. Без алып кайтабыз Людмила Николаевнага шампанский и ул вино ярата обязательно. Кызыл вино алып кайтам. И коробку конфет. Ну, тортны біз, конечно, сатып алмайбыз. Үйде өзіміз пішіреміз. Людмила Николаевна, біздің балалар келеді, домашний тортны яраталар енді.
Валиевлар ғойлесі білен оралашқаш Әмирхан ағайын екенің мұхапәтігіз юрек қымоқылдан шығып, ғымырлікке болсын деген сөзлері іскетші. Шынлапта мұхапәт болғанда тұрмыш жыр, мұң, ижат білен тұташ бейремге әуірілі. Индира Сайфуллина, Ойдар Гарафтинов, Боулы телевинесе.